Саба районында бардыр бер авыл, Шыңар диләр. Авылның бер почмагында шәп бер мәктәп бар диләр. Ул мәктәпне һич онытмам. Гаҗәеп дәресләрен, ашханәсен, бәйрәмнәрен һәм дә тәнәфесләрен. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу мәктәп бик кечкенә. Әмма белем чыганагы кечкенә түгелдер, һич кенә. Монда һәр ел белем ала. Бик сәләтле балалар белемнәрен арттырып, алга үрләп баралар. Мәктәптә бик салкын вә эссе түгел. Рәхәт анда. Мәгърифәт кояшы балкый һәр көн сайын бу бинада. Бер вакыт шыңлый кыңгырау дәресләргә чакырып. Коридорлар бушап кала. Мәктәптә кала тынып. Хәерле көн, дуслар, исәнмесез? Хәерле эш телик һәр кемгә. Кылган гамәлебез изгелектән тора, изге эшләр кылыйк бүгендә. Хәерле көн телим таңнар сайын. Аяз күкләр телим җиремә. Кояшлы көн телим барыбызга һәм иминлек телим илемә. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Олы Шыңар урта мәктәбе укучылары Әдилә һәм Илгизәр сәламлый. Бүгенге мәктәп тыбы тапшыруында сезгә мәктәп яңалыклары, көндәлек тормышыбыз, традициялар һәм шөгыльләребез, тырыш укытучылар һәм укучыларыбыз турында сөйләрбез. Матур уңышларыбыз белән уртаклашырбыз. Дуслар, без башлыйбыз. Бездән аерылмагыз. Тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Мәктәбебезнең үткәне белән таныштыру өчен сүзне тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Гарипов Айдар Муталлаповичка бирәбез. Мин бүген сезне үзебезнең яклардагы мәгърифәт үсеше белән таныштырырга телим. Шуңар яклары мәгърифәтле як. Безнең элеклектән үк инде муллалар Бохарада укып кайтып, балаларга белем биреп, китапларда Шиһабетдин Мәрҗәнинең әсәрләрендә дә телгә алына. Архивта шундый материал табылды. Сабай мулласы үзе Казан губернаторына прошение белән чыга. Ул Сабай авылында, ул вакытта инде ул Яңа Шыңар дип атала. Татар балаларын русча укытуны яклап чыга инде һәм мәктәп ачуны сорый. Губернаторның ярдәмчесе булай дип яза инде: "Мин беренче мәртәбә күрәм, мулланың шулай итеп үзенең татар авылында русча укытуны яклап чыгуы һәм моңа акча бүлеп бирергә кирәк ди." Чынлап та инде Сабай авылына акча бүлеп бирелә һәм беренче мәртәбә шушы 19-нчы гасырда монда инде рус телен укыту белән бәйле булган мәктәп ачыла. Аннан соң инде безнең якларда бик күп белем биргән русча укыта башлаган кеше ул Габделмәннән Рахманкулый, шулай ук якыннан нәсәбеләренә барып тоташа. Ул үзегез беләсез, Мәрьям Рахманкулова аның кызы булып чыга инде, атказанган артистка инде ул, шулай бит. Аннан соң инде безнең мәктәпнең тарихы бәйле Асад Ахунҗанов исеме белән. 2007 елда безнең мәктәбебезгә аның исеме бирелде. Ул заманында бик көчле укытучы булган инде, тәрбияче булган. Һәм кано инспекторда булып эшләгән, бездә шулай ук татарча, русча укытуны яклап чыккан, күп кенә эшләр башкарган шәхес, хезмәт кызыл байрак ордены белән бүләкләнгән, Ленин ордены белән бүләкләнгән укытучы. Аннан соң бездә инде 34 елда 7 еллык мәктәп ачыла Олы Шыңарда. Ул ТБУ дип атала инде, тулы булмаган урта белем бирә торган мәктәп була. Бу мәктәптә директор булып тора Салихов Мөхәммәд дигән кеше. Шушы мәктәпне ачуда башлап бирүчеләрнең берсе була инде ул. Аннан 60-нчы елларда безнең Олы Шыңар мәктәбе салына. 8 еллык мәктәбе ул колхоз кеше белән генә салына. Монда төп роль уйнаган шәхесләр инде, менә безнең монда рәсемдә күрсәтелгән берсе Хайдар абый. Менә монда инде Хайдар абыйның рәсеме тора. Монысы Гатбар абый, шулай ук тагын берсе Габдрахман Кыямыш инде. Төп роль уйнаган шәхесләр шушы мәктәпне салдыруда. Үзегез күреп торасыз, колхоз акчасын ана бик авырдан салынган мәктәп инде бу. Менә безнең монда бу стендта шушы мәгариф өлкәсендә зур өлеш керткән кешеләр турында эшләнгән инде. Шулай ук Әхсән абый узак еллар рус теле укыткан кеше, йорт мәктәбендә директорда булды инде ул. Монысы безнең менә 8 еллык мәктәп күренеше. Заманында безнең Шыңар авылына Симет, Мишән, башка авыллардан да килеп укыйлар. 80-нчы елларда Шыңарда 500-дән артык бала укыган. Менә бүгенге көндә безнең 100-гә дә тулы балалар кызганычка каршы. Шулай ук менә монда инде безнең төрле елларда укыган укытучылар күрсәтелгән. Менә монда 50-нче еллардагы
Bizim укытучылар коллективы түшкәнендә күп кенә укытучылар безгә Ашадан килгән. Төрле елларда, төрлечә әйтик, яшь укытучылар да кайта, бигрәк тә менә 80нче елларда монда безнең яңа коллектив тупланган. Әйтик, 80нче елларда укытучылар коллективының рәсеме монда күрсәтелгән инде әйтик. Монда безнең мәктәп директорлары, әйтик, Илдус Фәхретдинов узак еллар безнең мәктәп директоры булып эшләде. 2007 ел әйткәнебезчә бездә яңа мәктәп салынды. Ул бүгенге көндә Асад Ахунҗанов исеменә йөртә. Бу мәктәп белән идарә итте инде Хамид Рашитович. Шулай ук яптыз калдырып китте бездә Альфред Тимершак авылыннан мәктәп директоры. Бүгенге көндә инде бездә Шулпыш авылыннан Мубараков Рамил Гыйлымханович мәктәп директоры булып эшли. Хәзер әйдәгез, мәктәбебезнең бүгенге тормышы турында белү өчен сүзне мәктәп директоры Мубараков Рамил Гыйлымхановичка бирик. Быелгы яңа уку елын 86 укучы белән башлап җибәрдек. Үткән елда 11нче сыйныфны безнең 7 укучы тәмамлады. Шуларның 3се югары уку йортына, 3се махсус белем бирү йортларында укуларын дәвам итәләр. Бер егетебез армия сафларында хезмәт итә. 9нчы сыйныфны шулай ук безнең 11 укучы тәмамланды. 4 укучы махсус белем бирү уку йортында укыйлар. 7се укуларын инде 10нчы сыйныфта дәвам итәләр мәктәбебездә. Шунысы куанычлы булды. Быелгысы безнең 1нче сыйныфка 12 укучы керде. Бу безнең өчен бик сөенечле. Әле соңгы елларда мондый күрсәткечнең булганы юк иде. Быелгы уку елында коллектив яшь белгечләр белән тулыланды. Бөтен гомерләрен укучыларга берем бирүгә багышлаган өлкән укытучыларыбыз Илдус Фәхретдинович, Гөлсинә Зарипова, Хамид Габдрашитовичлар урынына яшь белгечләребез килде. Илнас Фәннурович, Әдилә Илдусовна, Зәлидә Вакиповналар аларның эшләрен кабул итеп алдылар. Аларга зур өметләребезне багылыйбыз. Үткән уку елын белгәнебезчә дистанцион формада, галәти булмаган формада тәмамларга туры килде бит инде. Әлеге сынауны да без укытучылар, әти-әниләр белән берлектә җиңеп чыктык. Укучыларыбыз бердәм дәүләт имтиханнарында уңышлы гына тапшырып чыктылар. 11нче сыйныф Маслахова Камилә инглиз теленнән 92 балл җыйды. Укытучысы Мөхәммәтгалиева Гөлнара Ибрагимовна рус теленнән шулай ук 89 балл җыйды әле укучыбыз. Мөхәммәтова Зилә рус теленнән 80 балл җыйды. Укытучылары Касыймова Әниса Нурулловна. Шулай ук шушы укучылар җәмгыять белеменнән 79 балл җыйдылар. Укытучылары Гарипов Айдар Маталлапович. Мәктәбебездә максатчан белем бирү буенча да эш алып барабыз, целевая направленность дип әйтәбез инде моны. Бүгенге көндә безнең мәктәбебезнең 5 укучыбыз үзебезнең мәктәпкә кайтырга укытучы белгечлеге алалар. Безнең төп максатыбыз тәрбияле, белемле, бүгенге тормышта үз урыннарын таба алырдай укучылар тәрбияләү. Әйе, уку, белем алу авыр хезмәт. Зур сабырлык, тырышлык, ихтыяр кеше сорый. Шушы хезмәттән калган вакытны дөрес, файдалы, күңелле итеп үткәргәндә генә аның авырлыгы сизелми. Мәктәптә үткәрелгән төрле тематик чаралар, ярыш бәйгеләрдән һәр укучы үзенә нинди дә булса файдалы мәгълүмат, рухи азык, өстәмә белем ала. Укучыларыбыз район һәм республика күләмендә үткәрелгән чараларда катнаша. Белгәнегезчә, 2020 ел истәлекләргә бай ел булды. ТССР оешуга 100 ел, Саба районының 90, Бөек җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үттек. Җиңү хаты, җиңү открыткасы, җиңү тәрәзәсе, гаилә фотохроникасы акцияләре һәм конкурсларында актив катнаштык. Әлеге темаларны яктыртып Саба дулкыннары радиосында район мәктәпләренең ата-аналар комитетлары арасында үткәргән Тату сыйныф серләре конкурсында да әлеге темаларны яктыртып чыгыш ясадык. Мәктәбебездә эшләп килүче юнармия отряды укучылары да бу эшләрдән читтә калмыйлар. Бүгенге көндә Твори добро акциясендә катнашалар. Әфганстан сугышында катнашкан егетләргә багышлап язылган стендларны һәр даим яңартып торалар. Укучыларның дәрестән тыш вакытларын оештыруда балалар оешмаларда зур роль уйный. Хәзер әйдәгез сүзне үзләренә бирик. Безнең Таң балалар оешмасында вакытларын файдалы һәм мавыктыргыч итәргә теләгән укучылар 31 варис һәм 34 эстабар җыйналган. Таң оешмасы үзенең эшен мәктәп балалары дулмасы белән тыгыз элемтәдә алып бара. Алар үзләренә генә түгел, башкаларга да уңай атмосфера булдырырга омтылалар. Оешмада эшчәнлек, галстуклы ил программасы нигезендә төзелгән план буенча оештырыла. Варислар 4 төрле юнәлештә эш алып баралар. Уку белем, спорт сәламәтлек, мәдәният, сәнгать һәм хезмәт кайгыртучанлык.
График буенча отрядларда җыеннар уздырыла. Нигезләмәләрне дружина советы утырышында өйрәнәбез. Эшчәнлеккә нәтиҗә ясыйбыз. Уку елы тәмамланганда оешманың иң актив членнарын һәм отрядларын билгелибез. 15 сентябрь Татарстан варислары берлеге оешуга 30 ел тулды. Әлеге көнне без варислар сафына 5-нче, ә эстабарлар сафына 2-нче сыйныф укучыларын кабул иттек. Укучыларның тырышлыклары бушка китми. Алар күп төрле конкурслар, ярышлар, акцияларда призлы урыннар яулыйлар. Алдагы уку елында мәктәбебезнең 11-нче сыйныф укучысы Мөхәммәд Вәзилә педагог-организатор Маликова Гөлназ Илшат кызы җитәкчелегендә Лидер года конкурсының район турында катнашып, 1-нче урын яулады һәм Казанда республика күләм үткәрелгән турында да катнашты. Шулай ук балалар мәктәп думасы укучылары Гыйлметдинова Әдилә, Мөхәммәдова Вәзилә, Мөхәддинов Рәмзил, Мөхәммәд Галиев Озат, Зарипов Рүзәл Сокстайн атной команды конкурсының район турында 1-нче урынга лаек булдылар. Алар да республика турына үтеп, анда 3 көн дәвамында сынаулар үтеп диплом белән бүләкләнделәр. Ә Мөхәммәдова Вәзилә Открытие года номинациясендә победитель дәрәҗәсендәге диплом белән бүләкләнде. Мәктәбебезнең иң акыллы укучылары Мөхәммәдова Илария, Сөләйманова Динә, Юсупова Динә Тамчы шоу телевизион интеллектуаль уенында да катнаштылар. Биредә Әлмәт районы укучылары командасы белән ярышып, 1-нче урынга лаек булдылар. Таң балалар оешмасы укучылары Актив года 2020 замечательный вожатый, готова всей семьей, секреты дружного класса, вместе ярче, будут бдительным на льду и на воде. Без бергә һәм башка бик күп конкурсларда актив катнашалар. Үзизоляция вакытында да һәр минутларның файдалы эшләр белән шөгыльләнеп үткәрделәр. Мәсәлән, барабаны играют сбор дуслык фестиваленең визитная карточка номинациясендә Таң балалар оешмасы 1-нче урын, песни детских общественных организаций номинациясендә Шарафиев Ислам 2-нче урын, Мир во всем мире номинациясендә Мөхәммәд Вәзилә 2-нче урын яуладылар. Укучыларның тырышлыклары белән без бик горурланабыз. Алга таба да зур уңышлар теләп калабыз. Кеше игелек эшләргә мөмкин кадәр кичкенәдән үк өйрәнергә тиеш. Оешмабызның бу юнәлеше ярдәмгә мохтаҗ, һәркемгә, һәр нәрсәгә игътибарлы булырга, кулдан килгән кадәр булышырга, яхшылык эшләргә чакыра. Безнең Әсхәт Ахунҗан улы Ахунҗанов исемендәге Олы Шаңар урта мәктәбендә тимурчылык хәрәкәте үз эшенә 5-7 сыйныфларның варис отрядларын һәм югары сыйныф укучыларыннан оешкан волонтерлар отрядын берләштерә. Алар игелек кылырга ашык, көзгә мәрхәмәтлелек атналыгы, тормыш тамчысы акциялары үткәрәләр. Авыл урамнарын чистарту, яшелләндерү өмәләрендә катнашалар. Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә куелган обелискны карап чистартып торалар. Мәктәптә эшләп лаеклы ялда булган ветеран укытучыларны, техник хезмәткәрләрне дә онытмыйбыз без. Аларны белем бәйрәме, өлкәннәр көне, укытучылар көне, соңгы куңгырау бәйрәме белән котлыйбыз. Традиция буенча өлкәннәр көнендә мәктәпкә бәйрәмгә чакырабыз, концерт оештырабыз.
Галстуклы ил программасы буенча 1 октябрь өлкәннәр көне, 5 октябрь укытучылар көне. Таң балалар оешмасы укучылары шушы бәйрәмгә әзерлек эшләрен башлап җибәрделәр. Монда инде теләк һәм фантазия гына кирәк. Алары бездә җитәрлек. Төрле чараларда катнашу белән бер рәттән без укуда да сер бирмибез. Узган уку елында район туры предмет олимпиадаларында җиде, республика күләмендә бер призлы урын алдык. Татар теленнән 5 сыйныф укучысы Галимова Гөльяз 3нче урын, 7нче сыйныф укучысы Мөхәммәтова Иләрия 3нче урын, 8нче сыйныф укучысы Сөләйманова Динә 1нче урын. Республика күләмендә узган олимпиадада призер булды. Җитәкчеләре Мөхәммәтова Сиринә Миңнуллина. Инглиз теленнән 11нче сыйныф укучысы Маслахова Камилә 3нче урын, җитәкчесе Мөхәммәд Галиева Гөлнара Ибраһимовна. 4нче сыйныф укучысы Шарифуллин Ләнис математикадан 3нче урын, җитәкчесе Мөхәммәд Галиева Гөлсинә Зариповна. 10нчы сыйныф укучысы Хусаинов Динар информатикадан призер, җитәкчесе Әхмәтов Айдар Рашидович. 9нчы сыйныф укучысы Мөдәррис Васымбирә технологиядан 3нче урын, җитәкчесе Мөхәммәдинова Алия Рафаиловна. Шулай ук укучыларыбыз татарча өйрәнәм, инглиз теле өйрәнәм, республика олимпиадаларында актив катнаштылар һәм җиңүләр яуладылар. Алар 5нче сыйныф укучысы Галимова Гөльяз Фәннуровна, җитәкчесе Мөхәммәтова Сиринә Миңнуллина. 3нче сыйныф укучысы Мөхәммәтова Зәлинә призер, 4нче сыйныф укучысы Шәрифуллин Рәнис җиңүче, җитәкчеләре Мөбәрәкова Гөлнар Раузитовна. 5нче сыйныф укучылары Мөбәрәкова Динә һәм Әхмәтов Реналь призерлар, җитәкчеләре Мөхәммәдгалиева Гөлнара Ибраһимовна. Укучылар ел дәвамында район, республика тарафыннан оештырылган төрле иҗади бәйгеләрдә, фәнни-гамәли конференцияләрдә үзләрен сынап карадылар һәм уңышларга ирештеләр. 10нчы сыйныф укучысы Гыйльметдинова Әдилә Мәхмүд Хусаинов исемендәге 4нче республика күләм фәнни-гамәли конференциясенең җырым белән җиңдем дошманны секциясендә катнашып 2нче дәрәҗә дипломга ия булды. 8нче сыйныф укучысы Юсупова Динә Бөек Ватан сугышы вакытында туган як тарихы темасына багышланган республика күләм иншалар конкурсының муниципаль этабында призер булды. Укытучыларыбыз да төрле конкурсларда актив катнашалар. Инглиз теле укытучысы Мөбәрәкова Гөлнар Раузитовна ел укытучысы 2019 конкурсында призер исеменә лаек булды. Тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Гарипов Айдар Муталлаповична Татмедиа акционерлык җәмгыятенең Соба таңнары газетасы филиалы җитәкчесе, Соба таңнары газетасына 27 ел мөхәррирлек иткән Фәргать Саматулла Нәҗмиевның якты истәлегенә багышлап үткәрелгән иҗат бәйгесендә җиңү яулаган өчен диплом белән бүләкләнде. Шыңар ягы элек-электән күренекле шәхесләре, белемле мөгаллимнәре белән тирә-якта билгеле булган. Фәннур Әхсән улы Галимов шулар рәтеннән. Хезмәт юлын ул Олы Шыңар урта мәктәбендә 1983 елда җыр һәм рәсем укытучысы булып башлый. 1988-2001 елларда физкультура һәм музыка, 2001 елдан тормыш иминлеге нигезләре һәм музыка фәннәрен укыта.
Мәктәп балаларга тирәнтен һәм төпле белем, күнекмәләр бирү белән бер рәттән аларның сәламәт булуы турында да кайгыртырга тиеш. Кеше үзенең тәнен физик һәм рухи яктан көчле, сәламәт итеп тәрбияли алса, ул тормыш авырлыкларына да каршы тора ала. Сәламәтлек, чыдамлык, яшәү өчен көч һәм энергия запасы стрессларга, тормыштагы кыенлыкларга каршы көрәшү өчен төп корал булып тора. Сәламәт кеше тормышны ярата. Без сәламәт тормыш яклы. Шушы урында сезне мәктәптә эшләп килүче түгәрәкләр эшчәнлеге белән таныштырып китсәк тә урынлы булыр. Балаларның сәламәтлекләрен ныгытуда, сәләтләрен үстерүдә мәктәптә оештырылган түгәрәкләрнең роле зур. Түгәрәкләргә барлык балалар да теләп йөриләр. Бу уку елында мәктәптә сынлы сәнгать, хуҗабикә, булдыралы, флорбол, баскетбол, суда моделирование түгәрәкләре эшли. Монда укучылар үзләренең мөмкинлекләрен ачыклыйлар, белем күнекмәләрен үстерәләр. Мәктәптә эшләүче һәр түгәрәк һәм аларның уңышлары турында иркенләп сөйләргә мөмкин. Һәр кайсының хезмәт җимешләре күзгә күренә. Аларда шөгыльләнүче укучылар төрле бәйгеләрдә җиңү яулыйлар. Мәсәлән, узган уку елында Илдус Фәхретдинов җитәкләгән баскетбол түгәрәге укучылары кыз баскет ярышларының район этабында кызлар командасы 2нче урын, малайлар командасы 1нче урын алды. Быелгы уку елында әлеге түгәрәкне Галимов Унас Фәндер улы алып бара. Аңа уңышлар һәм җиңүләр телибез. Хуҗабикә түгәрәгенә йөрүче укучылар ел саен технология буенча үткән олимпиадаларда, төрле ярышларда кабатланмас эшләр белән катнашалар һәм призлы урыннар яулыйлар. Җитәкчесе Мөхәддинова Алия Рафаиловна. Узган уку елында Галимова Назирә мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында үткәрелгән 5нче Обилимпикс националь чемпионатының республика этабында 1нче урын яулап, ярымфинал ярышларында катнашып, финалга үтте. Мәскәү шәһәрендә Татарстан командасы составында республикабыз исемен яклап, 30 катнашучы арасыннан 5нче урынга лаек булды. Медарисова Сөмбилә ел саен республика күләм үткәрелүче Нобелевская надежды книту конкурсында катнаша һәм призлы урыннар яулый. Үткән уку елында әлеге конкурста ул 2нче урын, 3нче республика күләм национальный колорит балалар иҗат конкурсында 2нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнде. Сынлы сәнгать түгәрәге дә тулы көченә эшләп килә. Остазлары Маликова Гөлназ Илшатовна белән укучылар рәсем ясау серләренә төшенәләр. Әлеге түгәрәккә йөрүчеләрнең дә уңышлары сөендерелә. Күп кенә район, республика күләм рәсем конкурсларында актив катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Мәсәлән, без бергә, вместе ярче, буду бдительным на льду и на воде, мир во всем мире конкурсларында Мөхәммәтова Илнария, Хуҗиәхмәтов Илданур, Маслахова Миләүшә, Мөхәммәтова Зәлимә, Мүбәрәков Самат 1нче, 2нче, 3нче урыннарга лаек булдылар. Рәсем ясау хис-эмоциональ өлкәсе үсешенә дә йогынты ясый. Рәсем сәнгатен өйрәнү процессында бала иң беренче чиратта үзен үзе күрсәтергә өйрәнә. Тормыш белән диалог алып бара. Иҗат аша үзенең хис кичерешләрен белдерә. Шәхес үсешендә бу бик зур роль уйный. Кешене тирә-як дөнья белән дөрес итеп аралашырга өйрәтә. Аның психик энергиясын дөрес юнәлешкә кертеп җибәрә. Суда моделирование түгәрәгенә укучыларыбыз зур кызыксыну белән йөриләр. Җитәкчеләре Фәнзир Якупович белән республика конкурсларында һәр даим җиңүләр яулыйлар. Укучылары ел саен үткәрелүче Нобелевская надежды книту конкурсларында актив катнашып киләләр. Узган уку елында Мөхәммәтгалиев Азат призер, ә Мөхәддинов Рәмзил җиңүче булдылар. Шулай ук Мөхәммәтгалиев Азат Кулибины 21 века республика олимпиадасында 2нче урын, Майо Яв Большой Налогия республика конференциясында 3нче урын алды. Мөхәддинов Рәмзил, Мөхәддинов Азат республика күләм суда модельле спорт ярышында 1нче урыннарга лаек булдылар.
Алда безне зур бәйрәмнәр көтә. Хөрмәтле әби-бабаларыбызны, якынлашып килүче өлкәннәр көне белән мәктәбебез һәм районыбыз мөгаллимнәрен укытучылар көне белән тәбрик итәбез. Һәммәгезгә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшегездә зур уңышлар теләп, сезнең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз!